Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген чираттагы җомга иртәсендә сезнең белән эфирда мин, Миңназыйм Сәфәров булырмын. Киләсе атнаның сишәмбесендә, ягъни июльнең 20 көнендә ислам дөньясы иң зур бәйрәмнәребезнең берсен Корбан гаетен билгеләп үтәчәк. Корбан китерүнең мәгънәсе нидән гыйбарәт? Ул кемнәр өчен мәҗбүри? Аның какшамас шартлары нинди? Әлеге һәм башка сорауларга җавап ишетү өчен без бүген студиягә Татарстан Республикасы Диния нәзарәте җитәкчесенең беренче урынбасары Илфар хәзрәт Хәсәновны чакырдык. Хәерле иртә, э, хәзрәт. Хәерле иртә. Э, бәйрәм матавыклары алдыннан э, студиягә килергә вакыт табуыгыз өчен һәм безгә ризалык бирүегез өчен сорауларыбызга җавап табыр өчен бик зур рәхмәт сезгә. Еш булмаса да, соңгы вакытта ишетергә туры килә, менә хәзер теге ышанганы, ышанмаганы, күңелендә булганы, булмаганы, ураза тота, корбан чала, мода ияреп тор инде ул дип, ниндидер бер шундый сүзләр, фикерләр ишетергә туры килә. Менә мондый кешеләргә сезнең фикерегезне җиткерәсе киләдер. Кешенең йөрәген ярып карап булмый. Без, кешеләр, башка кешеләрнең кылган гамәлләренә карап, аларның әйткән сүзләренә карап, алар турында фикер йөртәбез, нәтиҗә ясыйбыз. Ә инде күңелләрне, җаннарны, йөрәкләрне күреп торучы, эчке зарларны белеп торучы бердәнбер Раббыбыз Аллаһы Тәгалә. Һәм инде һәрбер кеше ниятенә карата нәрсә кылса, шул ниятенә карата савабын да, әҗерен дә, Алла сакласын, газабын да алуы ихтимал. Әмма без инде шушы кешенең, әйтеп китүемчә, гамәлләренә, эшләренә карап, аның турында фикер йөртәбез, аның турында нәтиҗә ясыйбыз. Димәк, безгә бәяне бирүче Аллаһ Тәгалә үзе дип карарга кирәк. Кешеләр түгел, кеше сүзе түгел, ә Аллаһ Тәгаләнең сүзе дип карарга кирәк. Әлбәттә. Иннәмәл әмәлү бинният. Һәрбер кылган гамәлегез ниятегездән тора дип пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм хәзрәтләре әйткән. Нинди ният белән син уразаңны тоттың? Нинди ният белән син корбан чалырга ният кыласың? Шул ниятеңә ирешәчәксең дә инде. Пәйгамбәребез вакытында берәү килә дә, «Э, мин ди, хиҗрәт кылырга телим әле синең белән, я Расулалла, ди. Ә Аллаһ Хаккул Иззә Җәбраил галәйһиссәлам аша теге кешенең ниятен пәйгамбәребезгә җиткерә. Өйләнү теләге белән, өйләнү нияте белән хиҗрәт кылырга теләгән икән, бу дин аркасында түгел. Ниятеңә карата шул э, эшеңне дә эшең дә булыр инде дип, ниятеңә карата дәрәҗәсе дә булыр инде дип пәйгамбәребез әйтә. Менә бу очракта да ниятебез нинди ният белән? Мода артыннан иярдең икән, мода артыннан китә инде ул. Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен эшлисең икән инде, иншалла, Аллаһының рәхмәтенә ирешеп, Аллаһы Тәгалә тормышыңның бәрәкәтен насыйп итә. Амин, шулай булсын. Быел тагын теге зәхмәтнең дәвамы дигәндәй, э, быелгы э, менә шушы вазгыять э, Корбан гаетенә үзгәрешләр керттеме? Әйе, кызганычка каршы, узган елдагы сыман шушы авыру дип әйтик инде, шушы зәхмәт бик каты безнең җәмгыятькә дә үзенең тискәре йогынтысын ясады. Әмма шуңа карамастан, без мөселманнар, Аллаһның барлыгына, берлегенә инанучылар, күңелләребезне төшерергә ярамый безгә. Шуңа карамастан, без әле Татарстаныбызда сөенәбез, Аллага шөкер. Кайбер төбәкләрдә, мәсәлән, Мәскәүдә, мөселманнарга мәчетләрдә, мәчетләрдә намаз, гает намазына барырга аларга ярамый, мәчетләрдә намаз укырга ярамый, өйләреннән генә онлайн трансляция карап утырачаклар. Ә безнең әле, Аллага шөкер, Татарстаныбызда мәчетләребез ачык һәм ачык булачак гает көнендә, иншалла, Алла биргән булса, әмма үзенең шартлары белән. Анда шартлар куелган, шушы инде Роспотребнадзорның таләпләре буенча һәм инде башка кешеләргә зыян, үзеңә дә, башкаларга да зыян, зарар салмас өчен, әйеме, шушы таләпләрне үтәргә кирәк булачак. Һәрбер кеше, дин кардәшләребез инде битлектән булырга тиешле булачак мәчетләребездә. Шәхси үзләренең намазлыклары булырга тиеш һәм инде, әлбәттә, социаль дистанцияне сакларга кирәк булачак. Һәм шундый таләпләр бар, мәчет эчендә фәкать 100 кешегә кадәр, 100 кешене генә тупларга мөмкин, җыярга мөмкин, ә инде башкалары шушы мәчет тирәсендә, мәчет ишегалларында име, саф һавада гает вәгазен һәм инде гает намазын укый алачаклар, Алла биргән булса. Шунысын әйтергә телим, иң мөһим максат, ул зыян-зарар китермәскә, үзебезгә дә һәм башкаларга да. Менә шушы булган, шушы таләпләр булуына карамастан, без инде барыбер сөенәбез, Аллага шөкер, әйме, мәчетләребез ачык булуына. Аллаһ Тәгаләнең чираттагы сынавы дип кабул итәргә кирәк. Кеше дә шуның белән яшәргә өйрәнеп килә бугай инде, ни кызганыч, әйме? Имам Әл-Газали хәзрәтләренең гаҗәеп бер сүзе бар, бик гаҗәп. Әгәр дә башыгызга бер бәла, хәсрәт, Михнәт килсә, зарланмагыз. Күңелегезне төшермәгез. Әлхәмдүлилләһи галә күлли хәл. Нинди генә хәлдә, халәттә булуыбызга карамастан, Раббыбызга мактау вә дан булсын дип әйтегез, диде. Чөнки һәрбер борчуны, һәрбер мәшәкатьне алмаштыручы Аллаһының рәхмәте, аның нигъмәте киләчәк дип әйтте. Ягъни бәла килде икән, сынау килде икән, сабыр итә алабыз икән, Алла бирган булса, Аллаһы Тәгалә көтелмәгән җирләрдән нигъмәтен арттырып безгә бирәчәк. Сөенечен дә бирәчәк. Менә сез дөрес әйтәсез, Минназыйм ага, иншалла Алла бирган булса, бу сынау. Аллаһның барлыгына, берлегенә инанучыларга, халкыбызга, әйеме, бу Раббыбызның сынавы. Зарланмыйча, сабыр итеп, әйеме, шушы э, шушы нәрсәләрне уздыра алсак инде Алла биргән булса, Аллаһы Тәгаләнең нигъмәте дә артачак. Корбанны э, ир-ат кулына килгән ир-ат үзе чалса, саваплырак дигән э, фикер бар. Әлбәттә, ул бөтен кешенең дә кулына килә торган эш түгел, бигрәк тә шәһәр халкының дип әйтәбез, шәһәр ир-атларының дип әйтәбез инде, әйме? Хәзер бигрәк тә э, онлайн э, корбан чалу дип әйтергә яраса инде, үзеңнең ниятеңне белдерәсең дә, акчаны күчерәсең дә, сиңа бөтенесен корбанны чалып, э, эшкәртеп, өеңә китереп бирәләр. Менә бу киләчәк корбан чалумы? Без әллә бу вакытлыча гына шундый форматмы? Аллаһның рәхмәте белән өметләнәбез, бу вакытлыча гына формат дип, иншалла, Алла биргән булса. Чөнки хәтта менә без мәҗбүр булдык игълан итәргә, җиткергә Диния нәзарәте мөфти хәзрәтебез белән бергәләшеп, әгәр дә инде өлкән яшьтәге безнең кардәшләребез бар икән, һәм инде, мәсәлән, үзенең э, сәламәтлегенә зыян килү куркынычы бар икән, аларга мәчетләргә бармаска, өйләрендә калырга хәерлерәк дигән безнең мөфтиебезнең фәтвасы бар. Заманасына күрә, әйеме? Әйе. Һәм шушы корбан мәсьәләсенә кагылышлы да, әгәр дә инде берәү авырый икән, яки шиге бар икән, ул очракта дистанцион рәвештә шалтыратып, әйме, заказлар биреп, корбанын чалдыра ала да, шул заказны үзенең йортына, яшәгән нигезенә, ягъни китертә ала Алла бирган булса. Бу, иншалла, Алла бирсә, Алла бирсә, вакытлыча дип әйтәбез. Әлбәттә, иң хәерлесе, үз кулың белән инде Раббыбызның исемен, бөек исемен зекер итеп, Бисмиллаһи, Аллаһу әкбәр дип чалу иң хәерлесе. Әмма хәзерге менә шушы вазгыятьтә безгә бик сак булырга кирәк һәм менә шушы мөфтиләребезнең фәтвасын үтәп Алла бирган булса, шикләнмичә, Әш-шәк минәш-шәйтан. Шайтан ләгыйн ул шик белән кешегә керә, дөрес булды микән инде, дөрес чалдылар микән инде, барсам ярар микән инде, минем исемнән чалынды микән инде бу, чыннан да җиренә җиткерделәр микән инде бу дигән, инде мин, э, инде дигән сүзләр булды микәннәр булырга тиешле түгел. Ихлас күңелебез белән ниятебезне дөреслик һәм инде әгәр дә шушы мөмкинлегебез юк икән, бару анда шушы корбан чалына торган урыннарга име, үзебезнең яшәгән нигез, нигезләребездә заказ биреп китертсәк, бернинди гөнаһсы юк, ниятебезгә карата Аллаһы Тәгалә савабын да, нәтиҗәсен дә үзе бирәчәк, ясаячак, Алла бирсә. Амин, шулай булсын. Һәм э, фаразларга караганда, быел да э, менә бу э, тарату өчен дип әйтәбез инде, фәкыйрьләргә яки мохтаҗларга тарату өчен 25 тоннага якын корбан ите булу ихтималы турында сүз ишеттек без журналистлар. Димәк, ният Теләүчеләр нигә карамыйча, авыруга карамыйча җитәрлек дигән сүз. Аллаһның биргәненә шөкер, дин кардәшләребез бик актив. Елдан ел, ел саен менә шушы ел узуына карамастан, әйме, менә башка елларга караганда, ел саен корбан чалырга теләк белдерүчеләрнең саны артып бара, артып килә. Һәм Татарстан мөселманнары Диния нәзарәтенең карамагында булган Зәкят хәйрия фондында Алла биргән булса, быел әйеме, иншалла, фонды белән Бергәләшеп, мохтаҗларга, фәкыйрьләргә, тулы булмаган гаиләләргә, авыруларга, шулай ук әйме күп балалыларга, шулай ук хосписларга, интернатларга Аллаһның рәхмәте белән 25 тонна корбан итен таратырга ниятебез бар. Аллаһ бирган булса, һәм инде безнең шушы тамашачыларыбыз арасында фәкыйрьләр, мохтаҗлар, күп гаиләлеләр, күп балалылар, тулы булмаган гаиләләр булса, рәхим итеп мөрәҗәгать итә алалар. Зәкят хәйрия фондына, иншалла, Алла биргән булса, шунда эшләүчеләр консультация биреп, аңлатып, нинди кәгазьләр кирәген, кайда барырга кирәк икәнлеген барысын да аңлатачаклар. Менә кайберәүләр сорыйлар, еш очрый торган сорау, кайсы көнне, беренче көнне салсаң саваплыракмы, әллә эш көнендә дә савабы буламы дип? Безнең бәйрәмебез дүрт көн. Ләкин өч көндә, өч көн буе корбан чалу мөмкинлеге бар шәригать буенча. Әлбәттә, иң хәерле көн, Пәйгамбәребез салләллаһу аләйһи вә сәлләм хәзрәтләре үзе әйтеп калдырган аны безгә, әйеме? Иң хәерле көн, әлбәттә, Ураза гаетенең, Корбан гаетенең, әлбәттә, беренче көне. Әмма нинди дә булса бер сәбәп аркасында шушы йоланы без беренче көне үти алмадык икән, икенче көне һәм өченче көне дә үтәргә мөмкин. Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте зур. Янә әйтеп китәм, күңелне төшерергә кирәк түгел, беренче көне булдыра алмадым инде дип. Мәсәлән, без, имамнар, күбебез беренче көне чала алмыйбыз, чөнки шундый көн бит инде ул, әйеме? Бөек көн дә бит әйеме, эшләр дә бик күп дигәндәй. Сезсез булмый да, әйе. Әйе, шуңа күрә инде нишлибез? Без, мин, мәсәлән, гадәттә икенче көне үзем чалдырам, гаиләм белән, әлхәмдүлилләһ. Менә шулай килеп чыга инде. Ләкин тагын бер мәртәбә әйтәм, күңелне төшерергә кирәк түгел. Беренче көне хәерле көн чалдыру, булдыра алмадың икән инде, икенче көне дә, өченче көне дә кояш баеганчыга кадәр бу йоланы үтәргә мөмкин, Алла бирса. Тагын бер еш очрый торган сорау, үлгән кешеләр исеменә корбан чалдырырга ярыймы? Пәйгамбәребез салләллаһу аләйһи вә сәлләм хәзрәтләренең хәдисләре бар, бакыйлыкка күчкән кардәшләребез өчен, әйеме, әрвахларыбыз өчен корбан чалырга дөрес. Мәсәлән, ләкин бер нәрсә бер, бер әйтеп китергә телим. Бездә бит инде күбесе шушы сарык э, чалалар әйеме, сыерга кушылалар бит инде. Менә сыер мәсьәләсенә килгәндә, анда җиде кешегә кадәр ниятләргә мөмкин бит инде. Анда шарт, э, яки менә шушы җидесе дә исән булырга тиеш ният кылынган э, сыерга керүче, өлешкә керүчеләргә, яки җидесе дә әрвах булырга тиеш. Теге яртысы, әйе, Яртысы әрвах, яртысы тере булырга тиеш түгел. Менә шуңа игътибарлы булыйк, Алла бирсә. Безнең күршедә генә яки анда нидә генә башка милләттәге, башка диндәге, өммәттәге кеше бар, аңа бирсәң ярыймы дип сораучылар бар. Нахну бану Адам ва хулика Адам мин тураб дип пәйгамбәребез әйтә. Без барыбыз да Адәм балалары. Ә Адәм бал Адәм алейһиссәлам исә туфрактан яралтылган дип пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм хәзрәтләре әйткән. Бу бәйрәм барыбызга да бәйрәм. Мохтаҗларга да, хәллеләргә дә. Хәллеләр өчен ни өчен бәйрәм? Шушы бөек гамәлне үтәп, Аллаһның рәхмәтенә ирешә алалар. Мохтаҗларга ни өчен бәйрәм? Шушы көндә алар ризыклана ала. Алар бер рәттә. Бергәләшеп, әйм, барыбызга да сөенеч, куаныч. Шунысын әйтергә телим. Шушы корбан итен фәкать теге э, менә шушыларга гына таратырга дигән сүз түгел, әйеме. Бае булсын, фәкыйре булсын, бирик, бирик Аллаһ ризалыгы өчен. Кардәшлелек, дуслык мөнәсәбәтләренең ныгуына ул сәбәпче булып тора. Шулай ук кайбер дин кардәшләребез, минем күршем анда башка милләттән, башка дин, диннән дип, ничектер читләшәләр, әйеме? Ярамый. Хәтта башка милләттән булуына карамастан, башка дин вәкиле булуына карамастан, Аллаһ ризалыгы өчен дип чалынган корбаныбызның өлешен күрше хакын үтәү нияте белән бирик, тапшырыйк. Гаишә анабыз бервакыт килә дә пәйгамбәребезгә, Я Расулалла, күршеләрем бар минем, әмма кайсысына беренче күчтәнәч кертергә дигәчтен, пәйгамбәребез салләллаһу аләйһи вә сәлләм, Ишеге сиңа якын булуына, дип әйтте. Тагын бер еш бирелә торган сорауларның берсе, үзеңә калган тиешле өлешеннән шашлык, хәзергечә дип әйтсәк инде, мә утта кыздырып ашарга ярыймы дигән сорау бар. Ул, Минназыйм абый, бөтен кешене кызыктыра инде ул нәрсә. Безнең шәригать буенча, динебез буенча тыелу юк. Ясарга дөрес. Ярый, шашлыгын пешерәсеңме, хашламасын пешерәсеңме? Ризык ул барыбер, әйме? Ризык, әйе. Ләкин безнең халкыбыз ничектер башка ислам динен тотучы милләтләрдән, халыклардан бераз аерылып тора ул. Безнең, мәсәлән, әби, мисал өчен генә, безнең әби-бабаларыбыз, мәсәлән, ни, чәнечке кулланмаганнар, вилка кулланмаганнар, чәнечке кулланмаганнар ашаганда дип әйтәләр иде бит инде. Шәригатьтә бит ул чәнечкене кулланырга ярамый, ярый, әмма безнең әби-бабаларыбыз ярамый, ничек итеп Коръән, хәтта кайбер авылларда хәзерге вакытта да ничек итеп инде сез Коръән өстәленә, Коръән табынына чәнечке куясыз сез дип әйтеп куялар. Бу халыкның йоласы, бу диннән түгел, ислам динендә дөрес ашарга, чәнечке беләнме, уң кулың беләнме. Менә бу корбан мәсьәләсенә килгәндә дә ни өчен шундый гыйбарә бар безнең халык арасында? Халыкның дине белән Аллаһының динен бутарга ярамый, әйме, аерып торырга кирәк, иншалла. Халкыбыз безнең бик күп мохтаҗлык күргән. Авырлык күргән. Шуңа күрә, беренчедән, ризыкка чәнечке белән кадауны да ничектер үзләренең йөрәкләренә авыр алганнар. Һәм инде Аллаһ ризалыгы өчен дип ел буе менә шушы сарыкны чалу нияте белән акчасын туплаганнан соң һәм инде шушы йоланы үтәгәннән соң, әйме, ничектер теге урамга чыгып, анда утта шушы Аллаһ ризалыгы өчен чалынган корбан итен кыздыруны ничектер бик матур, уңай күрмәгәннәр. Хөрмәт, кадер булган, әйеме? Әмма нәрсә әйтергә телим? Ислам динендә Аллаһ ризалыгы өчен дип чалынган корбан итеннән шашлыкны да, хашламаны да, шурпаны да пешерергә дөрес, ярый. Әгәр дә син исерткечләр белән әгәр дә аны Монсы харам. Әйе, харам әлбәттә. Һичшиксез, монсы һичшиксез харам. Хәләл булган өстәлдә дөрес. Ләкин инде хәмер эчемлекләр белән анда табигатькә чыгып, анда су буйларында хәмер белән, шәраблар белән, аракылар белән анда Шашлык ясарга телиләр икән, Алла сакласын, бу зур-зур гөнаһлардан. Һәм тагын бер сорау, э, менә бу э, корбан сөякләре яки калган э, эч башларын теләмәгән кеше инде этләргә яки ниләргә бирергә ярыймы дип. Әйе, менә бик гаҗәеп сорап, бик соравыгыз өчен Алла рәхмәт яусын, әйеме. Моны без дөрес аңларга тиешлебез. Бер вакыт пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сахабәләр белән утырганда бер кыйссаны сөйләде. Берәү сахрадан бара икән. Бик каты хәзер сусаган инде бу. Бара торгач, алдында бер э, койга юлыга. Килеп караса, кой төбендә су бар, ләкин койдан су алу өчен бернинди чиләк тә, бернинди чүмеч тә, бер нәрсә дә юк. Ләкин бит бу хәзер бик каты газап чигә, эчәсе килә су. Төшеп китә бу хәзер кой төбенә. Төшә дә, туйганчы, шушы сусавын басканчы суны эчеп чыга. Чыкса, караса, алҗыган, телләрен чыгарган, хәлсезләнгән бер Этне күреп ала. Ул да газап чиккән шушы сусаудан бит инде. Килә дә эт шушы кой төбендә егыла. Кызгана хәзер бу бәндә этне. Шуннан соң кызгана да, ә бит суны чыгарырга бер нәрсә юк, үзенең читеген сала да төшеп китә кой төбенә бу кеше. Койдан шушы читегенә суны тутырып, алып чыгып эткә бирә, эчертә. Һәм пәйгамбәребез әйтә, шушы кылган гамәле өчен Аллаһ Раббул Иззә бу бәндәнең гөнаһларын, хата-кимчелекләрен ярлыкады, һәм аңа җәннәт вәгъдә итте, дип хәбәр кыла сәхабәләргә. Бу сүзне ишеткән сәхабәләр, Я Расулалла, эт бит инде ул, аның селәгәе нәҗес бит инде ул, ничек итеп инде аңа су эчергәчен безгә савап буламыни дигәчтен, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, Фи кулли амалин кәбдин әҗруху, һәрбер җан иясенә кылган изгелегегез өчен Аллаһы Тәгалә сансыз әҗер-савап насыйп итә, диде. Шулай булгачтын, әгәр дә безнең шушы чалынган корбаныбызның сөякләрендә итләр бар икән, этләргә ашатырга дөрес. Әмма алардан соң инде шушы сөякләре кала икән, аларны җыеп алып күмү тиешле. Күмү тиешле. Һәм шулай ук, мәсәлән, тиресе мәсьәләсенә килгәндә, тиресен сатырга ярамый бит корбанның, әйеме? Хәзерге вакытта аларны җыючылар бар. Әгәр дә инде җыючылар булмаса, нитмәсә инде, аны састып яткызып булмый, гафу итегез. Әлбәттә, шулай ук аны күмеп куюың хәерле. Һәм шулай ук эче башын да, аякларын да. Якынлашып килүче менә бу бәйрәмебез уңаеннан тамашачыларыбызга әйтер сүзегез бармы? Аллаһ Раббыбыз шушы бәйрәмнәребезне, киләчәк бәйрәмнәребезне мөбарәк кылсын. Бу Корбан гаете Аллаһ Раббыбызга якынаюыбызга сәбәпче булган бәйрәмнәрдән. Раббыбыз Аллаһы Тәгалә безгә, гаиләләребезгә, ислам өммәтенә, милләттәшләребезгә, Ватаныбызга саулык, сәламәтлек бирсен. Нигезләребезгә тынычлык бирсен. Һәм инде менә шушы куркыныч авырулардан Аллаһ Раббыбыз безне үзе арындырып, Раббым, тиз арада гадәти яшәү рәвешенә кире әйләнеп кайтырга язса иде, я Рабби. Тынычлык, иминлек, бәрәкәт иңдерсен Аллаһ Раббыбыз барчаларыбызга да. Амин, шулай була күрсен. Хәзрәт, э, вакыт табып студиягә килгән өчен бик зур рәхмәт. Үзегезне дә якынлашып килүче бәйрәм белән тәбрик итәм. Тирән фәлсәфи мәгънә салынган дини бәйрәмнәр тормыш кыйблабызны буташтырмас өчен, бер-беребездән еракламас өчен дә кирәктер ул. Ниятләребез һәрвакытта да изге булса иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.